Башкортостанда яңа ассоциация ойыштырылды. Ул яш депутаттарды берләштерә. Бүген улардың форумы узды. Унда катнашыусылар 35 яшкә тиклемге яштәр. Нинди максаттар куя улар үз алдына? Яш депутаттар Рита Султанова һәм Шәфкәт Галикәев. Минеңсә, авылда мәдәният йорттарын булдырырга кирәк. Мәктәптәрнең эшен артабан дәвам итәргә кирәк, чөнки хәзерге көндә кызганычка каршы бик күп мәктәпләр ябылуга бара. Хәзерге буын яшьләренең келесекте лә аңгы хәттән дә физик хәттән дә сәламәт тормыш дәвам итеп, үзләрен сәламәт нәсел калдырып, башлаган эшләрен дәвам итеп, яшәүгә булган мөмкинлекләрен асарга ярдәм итүләрен теләрен. Бүген яш депутаттар менән республика етәкселеге лә сорашты. Унда халык вәкилләре борынгы алымдар менән түгел, халык белән эшләүдең өр-яңа алымдарын тәкъдим итер дигән ышаныста белдерелде.